Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Әд-дину назафатун. Дин ул пакълык дип әйтте. Шуңа да мөэмин мөселман, әлбәттә, тешләрен дә пакълый, юына да, госелләнә дә, тәһарәтләнә дә, өс-башын да пакь тота. Тешләргә килгән вакытта да Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм тешләрен пакълый иде. Мисвәк белән, мәсәлән. Әмма ләкин мисвәккә килгән вакытта ул мисвәк коры булсын. Әгәр дә юеш булса, кешенең уразасы бозылу ихтималы бар. Ә инде гадәти булган, безнең тормышыбызда кулланыла торган теш пасталарына килгән вакытта, галимнәребезнең каршында бу гамәл мәкруһ, бераз инде кире кагылган гамәлләрдән санала. Чөнки бу гамәл аның инде бер татлы, тәмле булган Пастаның структурасы, инде адәм баласының шулай ук ашказанына, ризык юлына эләгеп, аның уразасы ачылырга мөмкин. Шунлыктан Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә рәхмәте белән динен җиңел әйләде. Шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең үрнәге белән, әгәр дә мисвәкләр белән Рамазан вакытында пакълап куйсак, хәерлерәк булыр, иншаАллаһ.